Второй отряд! Быстрее на отряд! Вселенная! Нурлан СС! Привет, привет! Артур, дедей! Bütün dünyada burada yaşar bunlar. Allah'ı yalvar, aşıklar kutlar. Gülmüş bir dalda kırmızıyla kullanlar. Urf adetlerine biz hürmet etimiz, birbirimizni hürmet etip yaşayız. Alğa tabi şulay yaşagan nasip olsun. Endi men rahmat aytasim bile o'zimizning Kurashchilar uyushmasi yetakchisi Ivan Mikhailovga, Lyudmila Danilovna sizga, ham endi boshqa yetakchilarimizga Встречаем гостей из города Казань. Кировская область. Кухмара! Таишевский район! Менделеевский район. Мамадыш. Встречаем гостей из города Набережных Челнов. Петрящья районы.
Встречайте вожатые первого отряда Артур Дадей, Ирина Дуди и Паша Дадей. Второй отряд. Вожатые второго отряда Аида Тути, Кирилл Дадей и Алмаз Дадей. Третий отряд. Bizning otryad. Bizning deviz. Вожатые третьего отряда Владик Дадей, Диана Туди и еще одна Диана Туди. Сиңайтан бәгыргә сугаганда төбенән ыргытып бас кимәне, төбенән ыргытып бас кимәне. Дөрләп кенә җанганлыктан тарды бала торган әле булсынла сөйгәне, торган әле булсынла сөйгәне. Ава биекләреннән дә очкан үрдәк су өсләрен төеплә каганнар, су өсләрен төеплә каганнар. Үзе сөйгән яр Тазова Виктория. Туган телебезне, культурабызны, традиция һәм йолаларыбызны яшәтергә. Туган табигатыбызның кадерен белергә, лагерьдагы бер агач ботагында сындырмаска. Лагерьнең таләпләрен үтәргә, вожатыйлар сүзләрен тыңларга. Аш, бутка, котлетларны ашап бетерергә. Керәшен яшьләре һәм балалары тормышында актив катнашырга. Өйгә яңа көч һәм белеп туплап кайтарга ант итәбез. Мы готовили программу, готовили вожатые, тутилярыгыз, дедейлярыгыз очень тщательно, очень старательно готовились к этому дню. Мы готовились целый год, они проходили обучение, они проходили семинары. Мы все очень долго ждали вас и очень тщательно готовились к этой большой встрече. И хочу выразить слова огромной благодарности администрации Мамадышского района. Мы уже 4-й год здесь отдыхаем, и они 4-й год уже нас радушно в таком замечательном лагере нас принимают и создают для нас все условия.
жақта бит, Біздің жақта бит, жақсы достар, жақсы достар, Атқаққа барырмыз, атқақта барырмыз, бір аяқта біз, жақсы жерде, жақсы жерде, Айбағырда біз, Айбағырда біз боламыз кіршіннен, жүректер жеңгеннен, келдік біз Айбағырға досташуға, әлбәттә досташуға. Біз боламыз кіршіннен, жүректер жеңгеннен, келдік біз Айбағырға досташуға, әлбәттә досташуға. Бүтін дүнияда борда яхшы була Алға хыялға, ашықма тоқта Тұрмыш бет алда, һәм ул сенің қолыңда Rock this club down. Бары тизур тизекте Шабыз біз яқты күнде Мұнда қызлар һәм егетлер Берсе дә калмыйлар читтә Бергә синең гөлле көннәр үтәгәннәр Бары тик синең белән йөрәгем яши мизгелдә Уйларымда синең күзләр Хыялларда мин биреләм Дөньяда сине генә Көтә алмыйча мин көтәм, көтәм Сине көтәм, җаның көтәм Кояш кыздыра Татарстанда Бүтін дүнияда борда яхшы була Алға хыялға, ашықма тоқта Тұрмыш бит алда, һәм ул сенің қолыңда Кояш кыздыра Татарстанда Бүтін дүнияда борда яхшы була Алға хыялға, ашықма тоқта Тұрмыш бит